Андый очраклар сугыш гомумән яра, ул күңелгә салынган тирән яра, ул фаҗига, ул трагедия сугыш. Язучы, сугыш ветераны Якуб Камали улы Занкиевның якты истәлегенә багышланган кичәдә укучылар, аның таланты алдында бош иючеләр җыелдылар. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премия лауреаты, сугыш ветераны, Россиянең ат казанган укытучысына багышланган экскурсияны үзәк җитәкчесе Гөлсинә Ташкиева үткәрде. Я в Дубакиево зале из 5-й школы побыла на сегодняшнем мероприятии ко дню рождения Якуба Занкиева. Мы узнали об его творчестве, о том, какие книги он писал, узнали о великом романе Зори Иртыша, о детских рассказах, о луноликой красавице Сүзге. Узнали то, что он был учителем. 5-нче мәктәптән укытучы апалары Марсельеза Мансур кызы Хасанова җитәкчелегендә килгән укучылар тирән белемнәрен күрсәттеләр. Викторинада катнашып җиңү яулаучыларга бүләкләр тапшырдылар. Себер татарларының тормышы, тарихы, үткәннәре турында гыйбрәтле язмышлар аша мавыктыргыч рәвештә язган Якуб абый Занкиевны хәтерлиләр, хөрмәт итәләр.